Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Пермь татарларының милли мәдәни автономиясе рәисе урынбасары Сәлим Назин. Сәлим абый, исәнмесез? Исәнмесез. Сәлим абый, сез тумышыгыз белән Пермь краеннан югары белем алганнан соң инде менә гомер буе диярлек Барда районында хезмәт итәсез. Башта табиб булып, аннан инде хакимият органнарында менә 1990 еллардан башлап, ялгышмасам, сез милләт проблемалары, милләт эше белән янып киеп йөрүчеләрнең берсе. Менә шундый хезмәт биографиясыннан соң табиб, хакимият җирлегендә эшләгәннән бу юлга, милләт юлына кирип китәргә кем этәргеч бирде, нәрсә сәбәп булды? Милләт юлына кирип китәргә ахырсы тәрбиядән килә, әти-әнидән килә. Чөнки алар үскәндә безне менә үзебезнең халкыбызның балалары итеп үстерделәр дип әйтәсем килә. Һәм аннары инде мин югары белем алганнан соң мине чакырып алдылар безнең әйтергә кирәк сәламәтлек саклау идарәсенә, Пермь өлкәсенең, һәм сорыйлар: сез татарча беләсезме? Мин беләмен татарча. Менә без сезгә тәкъдим итәргә телибез Барда районына баш врач булып барырга, эшләргә. Сез моңа ничек карыйсыз? Мин әйттем, инде киңәшләшеп карармын туганнарым белән, иптәшләрем белән, аннары әйтермен. Барып карармын һәм карар кылырмын. Тиз генә барып карап килдем. Аннары туганнар белән киңәшләштем. Төрле фикерләр булды. Ләкин мин Бардага килдем һәм Барда халкына гомер буе хезмәт иттем. Сез туган район ул Барда белән чиктәшме, әллә ерагракмы? Мин туган җир ул Ирен буе. Мин Кунгур татарларыннан. Һәм шуңа күрә дә миңа киңәшләшергә туры килгәндер. Инде Гәйнә иленә әйтергә кирәк. Аерма бармы? Аерма күпмедер бар. Менә миңа барырга туры килдек, китәргә инде Барда районына. Кайда күпләп татарлар һәм башкортлар яшиләр дигән җиргә. Менә безнең бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның әнисе ягыннан бабасы Зиннатулла, ул инде нәсел чыгышы белән Пермь краеннан, шулай бит. Димәк, сезнең Тукайга тартылу ул тагын да көчлерәк дигән сүзме? Сизеләме ул менә шундый? Якынлык дип әйтик. Якынлык Барда районында Тукайга якынлык ул сизелә. Менә бит әле бүгенге көндә дә үзләрен Тукай нәселеннән итеп санаучылар Бардада күп. Менә мәрхүм Уразов Эльмар Шайхиевич, безнең район газетасының редакторы. Әйтик, Акманаев Рафик хәзрәт, шулай ук әйтергә мөмкин Әлфия Кашфуловна Якупова, безнең җырчы. Алар үзләрен менә Тукай нәселеннән итеп саныйлар һәм үзләрен инде чын татар итеп хис итеп яшиләр һәм яшәүләрен дәвам итәләр. Безнең бит инде җан исәп үтте 2021 елда. Без инде һаман да әле аның нәтиҗәләреннән дөресен әйткәндә айны бетә алмыйбыз. Һәм бу бөтен төбәктә дә шулайдыр дип уйлыйм, һәм сезнең өчен дә Пермь крае буенча җан исәпне караганда, менә әгәр дә статистикага карасак, 2010 елдагы 155 мең теркәлгән татардан 2021 елда 92 мең татар теркәлгән, язылган. Дистә ел эчендә 23 мең кешегә кимү. Сез моны ничек кабул иттегез һәм бу реаль күренеш дип саныйсызмы үзегез менә? Халык санын алуны өйрәнү өчен тирәнрәк карарга кирәк. 10 ел үткән гомер ул бөтен күрсәткечләрне аңлатып җитә алмый дип әйтәсем килә. Чөнки шул ук вакытта карап алырга мөмкин. Моңан 100 ел элегрәк ничек булган? 1926 елны халык санын алу үтә. Безнең Барда районында ул вакытта 43 мең халык булган. Менә 2021 елны күрәсез, ул инде 26 мең 432.
Бу Барда районы буенча. Барда районында, әйе. Менә шулай итеп әйткәндә, Пермь крайы буенча да бу саннарны әйтергә мөмкин, тукталып китәргә, нигә тирәндән карарга кирәк дип әйтәмен. Татарларның иң күп булган шыры Пермь краенда ул 1959 ел. Ул вакытта безнең Пермь краенда 165 мең татар булган. Хәзер 92 мең калды. Менә 48 ел дәврендә татарлар 44%-ка кимегән. Менә иң куркынышы менә шушы цифрлар аркылы күрергә була. Әгәр дә без 10 елны гына чагыштырсак, 2010 ел белән 2021 елны 20%-ка кимегән Пермь краенда татарлар дип әйтә алабыз. 59 ел белән чагыштырганда әйтә алабыз 44%, ул 50%-ка якын дигән сүз. Тагы 50 елдан соң күпме калабыз? Менә иң куркыныч нәтиҗә. Иң куркыныч нәтиҗә моның бит инде Сәлим абый ниндидер бер тукталыш, бераз акырнаюы булырга тиештер кебек бит инде. Без бит инде 0-га кадәр төшеп бетә алмый бит инде ул, дөресен әйткәндә. Менә демография шундый әйбер. Ул тип рәвештә бәйләнгән сәясәт һәм икътисад белән. Әгәр дә бездә экономика, икътисад үссә, тормыш шартлары яхшырса, үзебездә булган сәясәт үзгәрсә дияргә кирәк, бу әйтергә кирәк, тискәре күренешне үзгәртергә мөмкин булачак. Уңай якка. Уңай якка. Ул вакытта балалар туу саны артырга тиеш, үлүчеләр саны кимергә тиеш. Табигый үсеш халыкның саны булырга. Менә шул очракта инде ул чын рәвештә әйтергә кирәк, халык үсәчәк, күбәячәк. Менә шушы нәтиҗәгә ирешү өчен күп эшләр эшләргә кирәк. Бүгенге көндә менә статистика буенча Россиядә яшәүчеләрнең 75% ялгышмасам шәһәр җирлегендә яши, калган 25-е авыл җирлегендә. Менә бу чагыштыруны Пермь краена күчерсәк, Пермь краенда процентларның мөнәсәбәте ничегрәк, татарлар ничегрәк яши, шәһәр белән авыл арасында аларның бүленеше ниндирәк? Пермь краен шулай ук урбанизация кем әйткәндә читтән үтмәде. Бездә дә шулай ук шәһәр җирендә халык күбрәк яши. 74,6% халыкның яши әйтик шәһәрдә, инде 24% та әйтергә кирәк авыл җирендә яши. 25%. Менә шундый хәл. Татарларга карата бу без әйтик авыл җирлегендә, әйеме? Әйе. Бу гомум халык. Менә бу гомум халык эчендә татарларның өлеше күпме микән? Гомум халык эчендә татарлар безнең крайда 2нче урында торалар. 4% тәшкил итәләр. Әйтергә кирәк шунсын, без Коми Пермяклардан да аларның автоном область булуларына карамастан электән инде бездә татарлар өстенлек алып торалар. 2нче урында. 2нче урында. Әйе. Менә 1905 елда ялгышмасам Пермь краенда 309 татар авылы булган. Шулай бит. Бүгенге көндә 120 авыл исәпләнелә. Димәк, bir гасыр эчендә 200-гә якын татар авылы юкка чыккан. Менә бүген татар авылларының юкка чыгу куркынышы ни дәрәҗәдә? Ничек яшыялар? Ниндирәк аларның социаль, икътисади халаты ничек бүгенге көндә? Менә авылларның саны кимүдә урбанизациядан тыш үз вакытында сәясәттә йогынты ясап куйганын сез беләсез. Авылларны зурайту, районнарны үзгәртү, әйтергә кирәк, шундый проектлар безнең илдә үттеләр. Шул чорда әйтик, Барда районын гына алсак, 120-дән артык авыл булган. Хәзер безнең районда 61 авыл. Аларның күбесе авылларны берләштергән чорда биткәннәр. Шуңа күрә бу күренешне өйрәнгәндә әйтергә кирәк, татар авылларының бездә киләчәге әле бар. Чөнки күбесе татар авыллар алар зурайып калдылар хәзер һәм әйтергә кирәк,
анда хәзерге тормыш җайланганнан җайлана бара. Чөнки анда да юллар килде, анда да интернет бар, анда да әйтергә кирәк, шул ук газ килде. Һәм авыл җирендә яшәп, башка җирләрдә дә эшләп яшәргә мөмкин. Шуңа күрә мин авылларның киләчәге бетмәде дип саныймын. Нәрсә белән яши бүген татар авылы? Аларның бүгенге хәләте, без бит инде әйтәбез, менә элек Советлар Союзы чорында андый сорау юк иде. Күмәк хуҗалыклар бөтен җирдә күмәк хуҗалык. Бу хуҗалык итү төрләре бик күп алар. Нәрсә белән, нинди юнәлешләр белән хуҗалык итә безнең татарларыбыз? Пермь краендагы татарлар, алар төрле юнәлештә эшлиләр. Авыл җирендә эшләгән кешеләр беренчедән авыл хуҗалыгы өстендә, алар әйтергә кирәк, фермер хуҗалыкларын булдырдылар һәм шушы фермер хуҗалыклары иген үстерү, мал туар карау, сөт җитештерү, менә шундый юнәлештә. Һәм шул ук вакытта төрле төзелештә эшләүчеләр, төрле халыкка хезмәт күрсәтү, менә шул аш су җитештерү, аларны халыкка җиткезү, менә шундый юнәлешләр, алар киңәйгәннән киңәя бара. Халык аңлады, әгәр үзен үзе кайгыртмаса, аны кайгыртучы юк, һәм шуңа күрә эшләгән булдыра ала, ниндидер нәтиҗәгә ирешеп, үзенең тормышын алга алып бара. Эшләгән кешенең ашы бар инде. Әйе, бар, ашы бар. Менә без еш кына Барда районын искә алабыз, ни өчен дигәндә, аның тагын бер уникаль ягы бар, үзенчәлеге, ялгышмасам 90% яшәүчеләрнең бердә татар башкортлар Барда районында. Менә бүгенге көндә башкортларның, ялгышмасам, Барда районында саны татарларга караганда шактый кимеп бара дигән бер шундый мәгълүмат бар. Бу ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килә һәм бу башкорт белән татарның процентлары кайчан алар башкорт ягына авышкан булган, югарырак булган? Булай саннарны карап алганда, татарлар Пермь краенда башкортларга караганда һәр вакыт күбрәк булдылар. Әйе, булдылар. Башкортларның Пермь краенда иң күп булган чоры ул 1989 ел. 50 меңнән артык иде алар. Алар күбрәк тизлек белән кимиләр. Мин шагыштырып карадым, менә шушы 59 ел белән 59-тагы шул 48 ел араны. 49 ел арасында алар кимеделәр кызганычка каршы 69%-ка. Шул ук вакытта менә әйттем мин, безнең менә татарларның ничек кимүе турында 48 ел эчендә алар 44%-ка кимеделәр. Менә алар тизрәк кимеп баралар. Менә шушы тенденция Пермь краенда бар инде менә. Дәвам итә. Дәвам итә. Бу нәрсә белән аңлатыла аларның? Бу Кучылар саны кимиме, әллә инде бу ике фактор биредә. Беренчедән урыслашу. Аны бер кайда әйтеп булмый, татар да урыслаша, башкорт та урыслаша, иң кайгылысы әйбер шул инде. Иң төп проблема. Әйе. Икенче проблема ул, менә әйтик, башкорт дип язылган безнең кешеләрнең 98% үз телен, туган телен татар теле дип саный. Моның нәтиҗәсе этногенез әле һаман дәвам итә дип әйтергә мөмкин. Менә бу урында сезнең сүзегезне куәтләп бер мисал гына китерәсем килә. 1989 елда Казан дәүләт университетына укырга кергәченнән татар теле факультетына чит төбәкләрдән студентлар күпләп килгәннәр иде. Пермь төбәгеннән дә бар. Тулай торакка урнаштырганда документларны карыйсың бит инде, паспортларын. Пермь төбәгеннән килгән кызларның ул вакытта әле милләт графасы бар иде. Барысының да милләте башкорт. Мин дә шунда бер аптырау сорау туган идем. Тәшмин әйтәм, сез татар факультетына укырга киләсез, үзегезнең милләтегез башкорт. Менә шундый сорау калган ул вакытта, димәк, алар татар телле, әмма башкорт булып язылган безнең татарларыбыз булгандыр, күрәсең. Ул бит башкорт сословиясе булган, аны бер кайда әйтеп булмый. Һәм күп очракта халык ничек, әти бабама хыянат итмим дип башкорт дип язылып килде, үзе татар мөхитендә булса да. Менә ул аны бер кайда әйтеп булмый.
Менә шуңа күрә инде хәзерге көндә дә әйтергә кирәк, татар теле төп тел булып килә, чөнки гасырлар буе Пермь краенда татар мәктәбе яшәп килде. Казанда әйтик, 2 генә татар мәктәбе булганда, безнең Пермь якларында йөзләгән татар мәктәпләре булган. Аларның иң күбесе Барда районында. Барданың тагын бер үзенчәлеге бүгенге көндә әйтсәк, статистика инде ул ялганнарга ирек бирмәс. Биредә менә халык саны кимүе күзәтелми дигән мәгълүмат бар. Бу нәрсә белән аңлатыла? Моның сыры нәрсәдә? Соңгы халык санын алганда, безнең шулай килеп чыкты, Барда районының халкы 954 кешегә күбәйде. Моның беренче бу санның, халык саны артуының беренче сәбәбе, мин шулай дип уйлыйм, халык санын алганда безнең халык санын алучылар яхшы эшләгәннәр. Һәрбер өйгә кергәннәр дигән сүз. Һәрбер кеше белән сөйләшкәннәр. Һәм аннары инде әйтергә кирәк, Барда районында яшәү шартлары көннән-көн яхшыра ахрысы. Чөнки читтә эшләп, соңыннан үз районына кайтучылар күп. Кире миграция бара. Яшьләр китәләр, алар укырга китәләр, эшләргә китәләр. Ләкин менә халык саны стабиль рәвештә һәм менә шушы соңгы халык санын алганда 1000-гә якын артты да. Бу уңай күренеш. Ул вакытлы гына булмасын дип әйтәсем килә. Чөнки аның вакытлы булмасын өчен эшлисе дә эшлисе. Безнең район башлыгы Лапанов Хәлгаз Булович, ул Милли шура әгъзасы бөтен дөнья татар конгрессында. Ул бөтен кешен безнең социаль һәм инженер инфраструктураларны үстереп, районда халыкка яшәргә җайлы, комфортны булсын дип тырышып эшли. Газлаштыру, асфальт юллар салу, йортлар төзү, спорт объектлары төзү, бассейн, боз сарайы төзергә башланды. Менә булар барысы да инде яшьләрне алга таба үзебезнең җиребездә, туган җиребездә калдыру өчен эшләнә торган эшләр. Әгәр дә тарихка күз салсак, менә Пермь краендагы татарларның милли мәдәни автономиясе ул 90-нчы еллар башында узган гасырның 1989 елда дөресрәк әйтмә, татар башкорт иҗтимагый үзәге буларак формалашкан, уйышкан. Бүгенге көндә аңлавымча инде бу исемдә башкорт сүзе һәм башкорт факторы юк. Милли мәдәни автономиялар турындагы Рәсәй законы чыгу, ул безнең халыкларны әйтергә кирәк бүлгәләде бер милли мәдәни мөхтәриятләргә. Менә шуннан килеп чыкты инде татар башкорт иҗтимагый оешмаларына бүленеп, татар һәм башкорт айрым милли мәдәни мөхтәриятләр. Бу әле әйтми, менә башкорт факторы бөтенләй бетте дип. Һәрбер халык бу дөньяга зур сынау, зур яшәү өчен килә. Бу дөньяда милләтләр, алар безнең чәчәк. Һәрбер халык чәчәк атырга лаеклы. Шуңа күрә мин монда әйтер идем, безне төрле автономияларга, төрле мөхтәриятләргә бүлсәләр дә, без төрки халык, бердәм халык, бергә дус яши торган халык. Әле бит әле уртак гаиләләр бардыр. Бер сүзсез, алар бар бит. Аны сорап торучы да юк. Россия статистика комитеты күптән түгел матбугат конференциясе үткәрде. Җанисәп нәтиҗәләренә үзенең мөнәсәбәтен белдереп. Моңарчы аның тарафыннан әле менә бу саннарга карата бернинди дә шәрехләү булмаган иде. Күрәсең, Россия масштабында менә шушы җанисәп нәтиҗәләреннән канәгать булмаучыларның фикерләре мөгаен статистика комитетына барып җиткәндер һәм алар үзләренең инде бер җавап йөзеннән аклану формасында да дип әйтер идем моны, шундый матбугат конференциясын үткәрделәр һәм шунда яңгыраган мәгълүматлардан 315 мең кеше катнашкан менә шушы җанисәп алу процессында һәм Россия халкының нибары 16% гына электрон җанисәп формасын сайлаган, калганнары искечә формада анкетага инде телдән җавап биргәннәр. Менә
шәхсән сезнең Пермь краенда бу эш ничек оештырылды һәм безгә килмәделәр, бездән сораштыру алмадылар дигән дәгъвалар ишетелдеме, юкмы? Гомумән край буенча. Халык санын алу бик җаваплы дәүләт проекты дип әйтик инде. Ул эш һәр вакыт 10 ел сайын эшләнеп килергә тиеш. Чөнки халык санын алу нигезендә анализлар ясана, анализлар нигезендә карарлар кабул ителә һәм алга таба илебезнең үсеше күзаллана. Менә шул вакытта әйтәсем килә беренче Рәсәй халкы, татары да, башкорты да, башкасы да битараф бәйтергә кирәк менә халык санын алуга. Менә үткән әтнәдә мин очраштым Шәйков шәһәрендә үзебезнең активистлар белән һәм безнең активист катнашкан халык санын алучы булып. Ул әйтә, мин Шәйков шәһәрендә менә шулай кирдем гаиләгә. Сорыйм, фамилия, исем, отчествогыз, татар. Телегез нинди? Так рус теле инде онытып беттек үз телебезне. Ярар, милләтеге рус теле инде минем туган телем дип язды. Аннары, милләтегез ничек соң? Инде без онытып беттек бит бөтен телебезне, динебезне рус дип языгыз. Бу татарның үз аңы. Татарның үз аңы. Менә икенче гаиләгә кирдем ди. Шундый хәлгә юлыктым. Өченчесенә кергәч, сез нигә алай менә яздырасыз? Түзмәгән инде. Түзмәгән. Сез бит татар. Әйе, татар. Шулай да рус дип языгыз инде. Менә бит бөтенләй белмибез. Инде оныттык дип әйтә инде бу шыккач, әкрен генә чыга да үзечә татар дип язып куя. Менә күрәсең, халык сан алганда әйтергә кирәк. Кемнәрдер катнашмадылар, кемнәрдер авырап калдылар, кемнәрдер әйтик әһәмият бөтенләй бирмәделәр. Менә аның халык сан алганда булган җитмәгәнлекләр күп. Шулай да халык санына нигезләнеп эшләргә безнең хукукыбыз бар һәм эшләргә кирәк тә. Чөнки менә шушы халык санын алу зур фикерләргә китерде. Менә безнең кым сәгате дә бөтен хәзер соңгы тапшыруларын шушы халык санын алу темасын күтәреп, алга таба демография күрсәткечләрне күтәрү өстендә кайгыртучанлык күрсәтә башлады. Сезгә дә бик зур рәхмәт бу яктан. Рәхмәт. Менә милли үзаң турында сүз чыкты. Шуннан да бу бик зур проблема. Сез әйткән менә мисаллар. Шуннан да менә шушыңа аваздаш буларак этнология һәм антропология институтының директоры Дмитрий Фунук менә нәрсә дигән. Аңлау мөһим. Әгәр шишәнгә шишән булу, урыска урыс булу уят түгел икән, ситуациягә карагыз, бәлки нәрсәдер дөрес эшләнмәгәндер. Ягъни бу директорның әйтәсе килгән фикере, димәк, татарларның кимүендә аз булып язылуында милли горурлык бәлкем җитмәгәндер. Милли горурлыкны уяту, пропаганда җитмәгәндер дип ул теге сәгать укларын безгә таба борды хәзер. Аның һәрбер фикердә ниндидер әйтергә кирәк ята дөрестлек. Милли үз аңның түбәнәя баруына сәбәп бар. Балалар бакчасында тәрбия русча, мәктәпләрдә төп тел рус теле һәм тирә-юнь мөхит безнең рус мөхите. Һәм шунлыктан менә милли үз аң югары дәрәҗәгә үсеп җитә алмый. Һәм шуңа күрә инде күпләр менә үз милли аңнарын әйтергә кирәк төпле рәвештә яшьтән үк булдыра алмыйлар. Мин юкка гына әйтмәдем сүз башында. Әти-әни тәрбиясе һәм без үскәндәге мәктәп тәрбиясе. Шул тәрбияләр безне татар иттеләр. Хәзер без шулай татар итеп балаларны тәрбияләр өчен шартлар күп очракта, бигрәк тә шәһәр җирләрендә юк. Авыл җирләрендә әле саклана ичмасам дияргә кирәк, шәһәр җирләрендә юк.
җанисәпкә әзерлек барышында милли лидерлар тарафыннан агитация, ягъни басым ясау плюска да минуска да эшләде дигән фикер яңгырады менә бу матбугат конференциясендә. Менә безнең лидерлар тарафыннан, милли лидерлар тарафыннан татарның булдымы менә үтемле сүзләр, сез ишеттегезме аларны? Безнең милли лидерларның әйтергә кирәк, бу чорда эшләгәннәрен без күрдек, алар белән бергәләп эшләдек. Ләкин бөтен кеше тыңлыймы соң? Бөтен кеше моны өйрәнәме соң? Ансы да бар бит. Ягъни адресатына барып җитәме, юкмы? Әйе, ансы бар бит әле. Шуңа күрә бөтен дөнья татар конгрессы, әйтик, шулай ук Рөстәм Нургалиевич Миннеханов 2021 елда Пермь краенда безнең губернатор белән дияргә кирәк килешү төзде. Барда да безнең татар активистлары белән очрашты. Шулай ук Васил Абдулгаязович әйтик, январ айында 2021 елның башында дияргә кирәк, бездә Идел буе округының иҗтимагый оешма активистларын җыеп сөйләштек. Менә мондый очрашулар, мондый халыкны эндәүләр булдылар. Ләкин күрәсең, әле бу гына аздыр. Шуңа күрә киңрәк, тирәнрәк эшләүләр кирәктер дип уйлыймын. Ягъни әйтәләр бит, сайлаулар аннан һәр сайлаучыга барып җитү диләр кандидатларның, әйеме? Менә бу система шул ук бер үк бит инде. Бу очракта милли лидерларның, бу эшнең башлангычында торучыларның һәрбер татарга барып җитү юлы. Ул менә төрле җирдә төрлечә, менә әйтик, Барда районында менә нәтиҗә дидек. Бездә милли радио, татар радиосы эшләп тора, телевидение эшләп тора, газета, эш газета басыла, халык шишмәсе, өлкә газетасы, Таң район газетасы дияргә кирәк, дини газета, Нурлы Барда. Менә бу масса күләм шундый мәгълүмат чаралары дияргә кирәк. Безнең районда көчле, бәлки менә шуның нәтиҗәседер соңгы елларда менә халык арасында татарларның күбәюе. Башка районнарны алыйк, андый менә әйтергә кирәк, уже мөмкинлекләр юк. Һәм сез әйткәндәй, без барып җитә алмыйбыз үзебезнең адресатларга. Менә мин тагын бер кат ассызыклап китәсем килә, шуннан да масса күләм мәгълүмат чараларының роле дип әйткәндә бу очракта, әйме? Менә бүгенге көндә безнең махсус хәрби операция бара. Монда ике төрле фронт дип әйтергә кирәк. Берсе операция кырында, икенчесе мәгълүмат кырында. Менә кай вакытта бит белгечләр мәгълүмат кырындагы бәрелешне беренче урынга куя. Ягъни мәгълүмат кимдә мәгълүмат, кем күбрәк халыкка җиткерә ала бу мәгълүматны, аның кулында уңыш. Шуңа күрә бу юнәлештә, димәк, без әгәр дә киләчәктә шушы татарларыбызга һәрбисенә барып җитәргә дигән максат куйсак, димәк, төбәкләрдә безгә мәгълүмат кырын киңәйтү максаты торадыр. Аның мөмкинлекләре бар. Хәзер интернет аркылы да эшләргә була. Моның да тагы да кешенең үз ихтыяры булырга тиеш. Ләкин менә әле масса күләм чаралары белән куллану өчен, шул ук куллану өчен рус әйткәнчә потребность, ихтыяҗ тудырырга кирәк. Менә ул катлаулы әйбер. Моны шулай ук ике яклап эшләргә кирәк, күп яклап. Менә без яшьләрне исәпкә алдык. Бүгенге көндә милли үз билгеләнү мәсьәләсендә яшьләр арасында ниндидер чыннан да сүлпәнлек бар, сүлпәнлек сизелә һәм моның сәбәпләре күп төрледер. Бүген яшьләр алар ниндидер формаль булмаган оешмаларга күбрәк тартыла. Ничек менә яшь буында, үсеп килүче буында милли үз аңны кузгатырга? Ничек аларның күңелләренә барып җитәргә? Монда нинди институтлар безнең эшләргә тиеш, Сәлим абый? Мәктәпме, гаиләме? Алар барысы да инде менә нинди институтларыбыз бар? Менә беренче чиратта хәзер әйтик, гаилә. Гаиләдә гаиләне кырганда әйтергә кирәк милли гаилә. Күп кенә очракта бит безнең катнаш гаиләләр булып китә. Һәм катнаш гаиләләрдә аңгае ике телле бала тәрбияләү күз алдында тотыламы, тотылмыймы? Аннары инде балалар бакчасына барып җиттек һәм балалар бакчасында тәрбиячеләр турында сөйләшеп карыйк.
Хәзерге көндә балалар бакчасында эшләүче тәрбиячеләрне татар теле, туган телне җиткезү буенча ничек, кайда укыталар? Мин менә беләмен, Пермь краенда андый менә специалистлар әзерләнми. Мин беләмен, хәзерге көндә ул Татарстанда да бераз какшап тора торган бер юнәлеш дияргә кирәк. Аннары мәктәпләргә күчсәк тә, анда да үзегез беләсез, бүгенге көнгә безнең милли мәктәпләр юк, безнең татарча укыта торган, татар телен бирә торган мәктәпләр генә бар. Шулай бит. Мәдәни компонентлы дип әйтәләр. Мәдәни компонентлы мәктәп. Сез мактанып, горурланып искә алдыгыз. Барда районында Татарстанга, Казанга караганда да күбрәк булган мәктәпләр, милли мәктәпләрне. Бүгенге көндә ялгышмасам, менә 32 мәктәп бар. Юк, анда бераз 34 мәктәп язылган. Хәзерге көндә мәктәпләрне оптимизация барды. Безнең 28 Пермь краенда 28 мәктәптә этномәдәни татар теле укыту бара. 28 мәктәптә. Чиста татар телле мәктәпләр инде юк. Барда районында 90% халык татар дип әйтсәк. 95 дип әйтсәк. 95% имеш. Чиста татар районы. Менә монда чиста татар мәктәбе ачу теләге һәм мөмкинлеге һич тә юкмы соң? Ул менә бит әле теләк бар бит инде. Теләк бар. Ләкин биредә дә үз ата-аналарның менә әйтергә кирәк бар таләпләре. Кемне ул әзерли? Кемне үстергә тели? Врач итәргәме, инженер итәргәме? Анда бит алга таба укырга кирәк булачак рус телендә. Һәм шуңа күрә барыбер менә өстенлек ала башлый безнең ФГОслар нигезендә, федеральный государственный образовательный стандартлар нигезендә шушы безнең рус юнәлешенә көчәя. Безнең Барда гимназиясе бар. Габдулла Тукай исемен йөртә. Но без булган закон нигезендә булган мөмкинлекләрдән кулланып эшлибез. Эшләмибез түгел. Ләкин ул гына барыбер әйтергә кирәк, ярылып яткан менә дигән татар кешесен тәрбияләп чыгару өчен авыррак. Но шунысы яхшы, Аллага шөкер, әле бар шундый үзләренең туган телләренә, гырыф-гадәтләренә зур мәхәббәт күрсәтеп яшәгән яшьләр, балалар. Һәм без аларга сөенәбез, алар белән күбрәк эшләргә тырышабыз. Сез аларның нәтиҗәләрен дә кайберсен ишетеп күреп беләсез. Югыйсә инде ике телдә укыган бала, татарчада, русчада, ул бит инде бернинди каршылык юк, бердәм дәүләт имтиханын бирергә дә. Бала югалып кала дигән сүз түгел, ул киресенчә баеп кына чыга түгелме соң? Кайбер ата-аналар менә аңлап җитә алмыйлар. Күпме телләр күбрәк беләсең, шул хәтле яхшы икәнен аңлап җитә алмыйлар. Телләр белгән, илләр гизгән диләр. Шуңа күрә менә ата-аналарга рус теленә өстенлек биреп, үз туган телебезне өйрәтеп җитмәү, ул менә шушы аксиомалар белән куллана белмәүлектәндер дип уйлыйм. Димәк, әле киләчәктә ата-аналар белән сезгә эшләргә дә эшләргә. 100% чиста татар районы булганда инде бу очракта һич югы барбер мәктәп кирәк булачак. Барда районында татар мәктәбе. Но монда әйтергә кирәк шулай. Безнең бит башкорт факторы югалмый дип әйе. Шул ук вакытта без менә гимназиядә күпмедер факультатив рәвештә башкорт телен укытырга шартлар куеп карадык. Но ләкин башкорт телен өйрәнергә теләүчеләр ул хәтле күп булмады. Барыбер инде татар теле, татар мөхите өстенлек алып килә. Без инде бигрәк тә менә Россия төбәкләрендә татарның яшәеше турында сөйләшкәндә төп таяныш нукталарының берсе ул дини үзәкләр, гыйбадәтханәләр, дини тормыш дип әйтик инде. Пермь краенда аңлавымча мәхәлләләр шактый, 110 мәхәллә бар әйеме. Шуның инде 100 мәхәлләсе Уфа ягына, унысы Мәскәү мөфтиятенә канат астында эшлиләр. Крыловның мәсьәле бар бит, Аккыш, Чуртан һәм Кысла. Бу очракта менә аларның ике мөфтияткә каравы уртак эшне алып барырга комачаулык тудырмыймы?
Бүгінгі күнде әйтергә кирәк, мин аны артык зур комачаулык тудыра дип әйтмим. Чөнки дин өстендә эшләү өчен әзер булган, әзер белемнәре, дини белемнәре күбрәк булган кешеләр күбрәк булсын иде. Чөнки әле менә мәхәллә оештырылды, аның бар имамы дигән очракларда инде әле бит кайбер вакытларның дәрәҗәләрен дә карарга кирәк. Шул күзлектән карадың исә, әле дини үсеш өчен әйтергә кирәк күп урын, бик күп. Шуңа күрә эшләсеннәр дини юнәлештә, аның зыян булмаячак. Biraz үзләре арасында конкуренция булса, бәлки, дини тәрбия бирү өчен бәлки ул оңай да буладыр, бәлки. Аңлавымча, сезнең бүгенге көндә менә бу милли мәдәни автономиядә төрле комиссиялар бар. Авыл хуҗалыгы буенча да, мәгариф буенча да, мәдәният буенча да, масса күләм мәгълүмат чаралары буенча да шулай бит. Менә әлеге комиссиялар алар иҗтимагый башлангычларда гына эшлиме, аларның менә дәүләт структураларына, Пермь краеның зур кабинетларына кирү мөмкинлекләре ни дәрәҗәдә дип сорыйсым килә, чөнки зур эшләрне алып барыр өчен бит барбер гомум өлкә күләмендә иң югарыдан яклау кирәк барбер. Менә әйтергә кирәк, безнең милли мәдәни мөхтәриятның рәисе Халил Хамисович Фаразидинов, безнең общественная палата, то есть иҗтимагый палатаның вәкиле. Әйтик, инде безнең авыл хуҗалыгы юнәлешендә эшләүче егетебез Хавыев Алмаз Альбертович, ул авыл хуҗалыгы фәннәр кандидаты, ул депутат, Кунгур районының депутаты, зур агрофирма дип әйтик инде, Тор агроны җитәкли. Һәм ул әйтергә кирәк, иң зур яшелчә үстерүче хуҗалыкның җитәкчесе буларак Пермь краенда авыл хуҗалыгы министры белән турыдан-туры кирип сөйләшеп эшләй торган дәрәҗәсе бар. Әйтик, менә шушы ук мәгариф системасында безнең эшләгән һәм комиссияның җитәкчеләре әйтергә кирәк, анда безнең ике кеше инде, Мухаева Замира Ахнабовна, ул филология фәннәр кандидаты, ул проректор булып эшли Лысва шәһәрендә инде политех университетта дияргә кирәк. Ул һәр вакыт безнең мәгариф министрлыгының һәм мәгариф системасында укытучыларның белемен күтәрү институтлары белән бердәм эшли. Һәм әйтеп китсәк, менә шушы инде мәдәният өлкәсендә эшләгән безнең иптәшләрне Гөлүзә Хамзина Гүзәл Шулман дигән бию ансамбле турында ишеткәнегез бардыр. Менә ул әйтик турыдан-туры безнең мәдәният министрлыгы белән һәм шулай ук безнең губернатор аппараты белән дирәк тыгыз эшләр. Минем аңлавымча, инде монда сез татарлар бөтен хакимият структураларын шулга бетергән. Алар белән монда татар мәнфәгате өчен эшләргә һәм яшәргә мөмкинлекләр зур дигән сүз бит инде. Без һәр вакыт менә бик тыгыз эшлибез, үзебезнең губернаторның аппараты белән дияргә кирәк. Алар безгә эшләрне оештырганда бик ярдәм итәләр, чөнки әгәр дәүләттән матди ярдәмдә алмасаң дияргә кирәк, ул вакытта бит оешманы, бу эшләрне башкарып чыгу мөмкин түгел. Шуңа күрә күпме тыгызрак эшлисең дәүләт белән дияргә кирәк, хөкүмәт белән зуррак нәтиҗәләргә ирешергә була. Һәм алга таба да бу эшләрне әле ныгытасы да ныгытасы. Монда элемтәләрне тагында ныгырак итәргә, ныгырак эшләргә кирәк. Эшләү дигәннән безнең бит инде татар халкының үсеш стратегиясе эшләнде моннан берничә ел элек әлеге документ. Менә бу документ бүгенге көндә ни дәрәҗәдә ул тормышка яраклы һәм практик рәвештә ул эшләрне алып барырга ярдәм итә. Ялгышмасам, сез бу стратегиягә карата
zamanına күрә үзенә бер төрле үзгәрешләр кертү яклыда. Менә стратегия, татар халкының үсеш стратегиясе дип әйткәндә, ул бик яхшы документ. Әгәр алдыңда торган маякны күрмисең икән, ул бер синең төп юнәлешең юк дигән сүз. Кыйбласы инде. Әйе, кыйбласы. Монда кыйбла куелган, безнең кодекс бар. Но кодекс үтәлсен өчен һәр вакыт кирәк була аның үтәү өчен программалары. Һәм шушы үсеш программалары инде һәрбер юнәлешнең аерым максатчан һәр вакыт каралып эшләнергә тиеш. Менә хәзер халык санын алдык, анализладык. Шушы анализлардан соң инде без барбер инде карап алырга тиешбез һәм үзебезнең менә шушы төп документларыбызга истәмә кертергә тиешбез. Тик тора торган бер нинди үзгәрешсез тора торган документ түгел ул. Ул менә бүгенге көннең вазгыятеннән чыгып, безнең өчен эш документы булырга тиеш. Менә бүгенге вазгыятны исәпкә алганда, сез нәрсәне үзгәртер идегез, мәсәлән, нинди үстәмәләр кертер идегез? Бармы андый фикерләр менә? Ну, беренчедән менә шу бүгенге ачыклаган тема халык санын алу. Бу менә бүлекне шушы стратегиядан хәзер алып ачып салып, эшчән орган төзеп, менә галимнәр инде бу юнәлешне Инәсенә җибендә хәтле тагы бер 20 еллык юнәлештән 10 еллык, хәтта 30 елга хәтле әйтик, шушы 10 ел юнәлеш нинди эшләр башкарып чыгарга тиешбез дигән фикерне куярга тиешбез. Без эзләргә тиешбез балаларның тууын арттыру өчен нәрсә эшләргә. Шуңа җавап табырга кирәк. Аны эшләү өчен кирәк була әйтергә икътисадны күтәрергә. Икътисадны күтәргәндә ата-аналарның әйтик үз вазифаларын үтәсен өчен, әти үз вазифасын үтәсен өчен аның зарплатасы юрак булырга тиеш. Әни үз вазифасын үтәсен өчен өйдә утырып балаларын тәрбияләсен өчен ирнең зарплатасы, тарифы хатын-кызныңкынан өстенрәк булырга тиеш. Ә безнең бер тигез. Һәм шуңа күрә хатын-кыз да карьера ясарга тырышып, ир дә карьера ясарга тырышып, гаилә юк, гаиләгә әһәмият бирелмәй. Әни кеше төп тәрбияче буларак үз функциясын үти алмый, әти төп табыш китерүче буларак ул табышны китерүе аңа авыр. Менә шундый юнәлешләрне карап киттең исә, аннары табигый үсешкә без омтылырга тиешбез халык санында. То есть семьяда эш гаилә, то есть гаиләдә эш бала булу, ул әйтергә кирәк булырга тиеш норма жизни дип әйтик. Тормышның төп күрсәткече. Бүгенге көндә беләсез, нинди күрсәткечләр икәнен кабатлап әйтсәк тә була. Но булай да аңлыйбыз инде нәрсә икән. Үлүчәнлек. Нәрсәдән үләбез? Без бит беләбез нәрсәдән үлгәнен. Таза тормыш өчен нәрсәләр эшләнә. Менә үзебезнең район нигезендә әйтәм, менә спортка шул хәтле хәзер көчле әһәмият бирелә. Бу үз вакытында бер заман кем әйткәндәй нәтиҗәсен бирәчәк. Әйе. Шуңа күрә без бу юнәлешне дә һәм идеология. Безнең менә үзебезнең шушы стратегиядәге идеологияны тагы да көчләндерергә кирәк. Ягъни без бит инде монда 1 еллык, 2 еллык перспектива белән генә яши алмыйбыз. Монда һич югы 10 еллар, 5 еллыклар, 10 еллар белән аның нәтиҗәсен күрер өчен безгә узак вакытлы перспективага программаны эшләргә һәм салырга кирәк. Чөнки менә бүген сөйләшкәндә без ачыкладык, ничек итеп аянычлы фактларны күз алладык. Менә шушы аянычлы фактларны, мәгълүматларны киренчә уңай якка бору өчен күп көч куярга кирәк. Бер көнлек эш кенә түгел, көндәлек эш һәм елларга сузылган. Әйе. Инде килеп кабаттан менә Пермь краена әйләнеп кайтыйк, аның табигатына, аның авылларына, аның кешеләренә ни дәрәҗәдә анда татар дөньясы, татар мөхите, татар тарихы өйрәнелгән һәм әле өйрәнелмәгән, казылмаган, ачылмаган сандыклар бармы, юкмы төбәктә? Тарихта ачылып бетмәгән сандыклар күп. Чөнки без көндә кызыксына башлады исә яңа мәгълүматларга топ булабыз.
бу эшне үзебезнең татар тарихын, үзебезнең край тарихын өйрәнү буенча безнең үзебезнең бар җирле үзебезнең тарихны өйрәнү буенча төбәкчеләр, аның ул оешманы хәзер менә безнең җитәкли Идия Таширов һәм бар башка инде безнең шундый төптән казый торган кешеләр, Шагаипов, Назим шикелле кешеләр. Менә шундый кешеләр белән бергәләп без үзебез конференцияләр үткәрергә тырышабыз. Ләкин Татарстан ягыннан әйтик, күбрәк көч салынса, бу юнәлештә ярдәмнәр күбрәк булса, зыяны тимәс. Ягъни фәнни яктан ярдәм. Чөнки бу төбәк тарихын өйрәнү ул олыгайгач башлана. Ә менә нигез салырга кирәк була яшьтән. Безнең музейда хәзер бер проектны тормышка ашыру өстендә Гүзәл Тагирова дигән кыз эшли. Ул президент фонды грантын отты да, шуның белән инде шул матди грантка дияргә кирәк. Яшь укучы балаларны җыеп, алардан менә яшь краеведлар ясап ясарга бәйләнде. Бу яшьләрдә милли үзаңны тәрбияләүнең бер юлы. Һәм бу төбәкчеләрнең эше шулай ук шушы төбәктә яшәүче татарларның милли үзаңын уятуда, аларның горурлыгын күтәрүдә төп факторларның берсе булып тора. Менә без биредә Тукай әйтмешли, без тарихлы, изле халык икән дигән бер горурлык яшәргә тиештер һәрбер татарның күңелендә. Сәлим абый, бик зур рәхмәт сезгә менә шундый иштәлекле, мәгънәле әңгәмәгез өчен. Татар проблемаларын, татар дөньясының мәсьәләләрен хәл итүдә сезгә сәламәтлек һәм дә инде уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт.